TMTV. Fevral ayı bayramlarga boy, әлі bir neçə günlük kına izgi vəlikinin bilgilab ussaq, tezdən indi 23 fevral vatanını saqlavçılar günün bayram etərbiz dostlar. Hem bugün naq mənə şu bayram haqqında söyləşir bizdən. Kim-kimni qutlarga hazırlanır, nindi bulaklar ala, hem gümümən üzlərinə nindi original bulak tililər ekan. Әлігі sıravlarga cavabını men Ranil Nuriyev izlərimin siz mənə qoşalığız. Birgə bulıq, hayırlı kech dostlar, başlayırız. Тұрып баз деп барыбызны да берішмәске әйдәуші жыршы Илсия Бәдірдинова музыкаль бейклік хит парадынан түшіп қаладыслар. Ләкин біршылар урын yok. Бек тизден жыршыбыз хит парадыбызға енәдән яңа жырлары белән аяк басыр. Әлегә тұрып баз жырын хит парад кеңікләрендә соңғы тапқыр тыңлабыз. Күзілі тәсә якын дұсылар, ол яғалды тұрмасы дейіп, şatlansalar düşmanların bulması deyip, ümitin üstse tuğanlar, ol bizniki tügeli deyip, söygen kişen gitse ol taş köngeli deyip, var kişimne jayap bas, bir yığılıp durgan yığılmaz, alga atla bir gene kelimi jirge yaz. Tatmus TV kanalı sizni Tatar estrasının en sıfatlı jırları bilen tanıştırını devam ete. Muzikal beyiklikning bugungi premyerasında təqdim etəbiz. Birgəlab qarayıq. Қалдым мен жиде yol шатында, ойларым тек сенің хақында. Ойладым жиде қат яныңда, жиде ят саласың сен мені ялқыныға. Жиде yol шатында юғалдым, жиде yol шатында ойландым. Жиде yol, жиде қат сен меңа жиде ят, азғына ақылым жуймадым. Жиде yol шатында юғалдым, жиде yol шатында ойландым. Жиде yol, жиде қат сен меңа жиде ят, азғына ақылым жуймадым. Жиде қат, жиде ят, барында yok ise аңлар шақ. Алай бит ярамый, йөрәгем аңламый, булса да икәүләп янар шақ. Жиде yol шатында югалдым, жиде yol шатында уйландым. Жиде yol, жиде қат сен миңа жиде ят, азғына ақылым жуймады. Жиде yol шатында бір үзім, сөзіме ялғанмый hiç сөзім. Yaratmayım, yaratmayım, öttü deyip kabatlıyım. Ya Xuday canıma bir tüzüm. Jide yol şatında yuğaldım, jide yol şatında uylandım. Jide yol, jide qatsin milan jide yar, azgına akılım juymadım.
Жиде юл шатында юғалдым, жиде юл шатында уйландым. Жиде юл, жиде қат сен миңа, жиде ят, азғына уақылым жуймадым. Жиде юл, жиде қат сен миңа, жиде ят, азғына уақылым жуймадым. Азғына уақылым жуймадым. Е Құдай, жаныма бер түзім. Хит парадыбызны үземнеке бүтүнләйгә җыры белән Рифат Зарипов ачып җибәрә. Бар кредитларымны ябып, ипотекамны түләп бирсәләр, иң оригинал һәм иң шәп бүләк булыр иде дип көлде ул. Мондый бүләк ясамаячакларын аңлап җырчы Lexus машинасының соңгы моделенә туктап калырга булды. Рифат Зариповка шәп бүләк ясыйм дисәгез, теләк тәкъдимнәрен язып куегыз. Әлегә сүзне үзенә бирәм. Клибын карыйбыз. Siz minем белән бирергә теләмисезме? Юк, теләмим. Нәрсә телисез? Җилектән баш тартмас идем. Җиләк тик җиләк. Исеңдәме, ялгыш кына син үземә күзләр салдың. Мин юләр, шуннан бирле телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Исеңдәме, ялгыш кына иңнәремә башың салдың. Мин юләр, шул мизгелдән башсыз калдым, ашсыз калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Сез безнең белән бирергә теләмисезме? Юк, ардым. Исеңдәме, ялгыш кына колагыма бер сүз салдың. Мин юләр, бу юлда телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Үземнеке бөтенләйгә.
Айрат Сафин белән DJ радио өчен 23 февраль бәйрәме билгеле гадәти көн кебек кенә узмый. Әлбәттә, тормыш иптәшләребез котлый, ләкин без әлеге бәйрәмгә әллә ни игътибар бирмибез һәм зур бүләкләргә өмет багламыйбыз диде егетләр. Айрат Сафин белән DJ радио бу атнада 8-нче. Кадерле балам, бар анай, тәрәзәдән күзіңді алмайсың бит анайым. Бар берсек тышка чык. Бар яхшы балам, бар. Üzümkay para değil. Sıkkan edem bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчала, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә әши сүзләре. Күстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Котлыйлар, тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Хит-парадыбызның 7-нче баскычында шандырма җыры белән Лилия Хайруллина. 23 февраль Лилия өчен әллә ни зур бәйрәм булмаса да, бу көнне очраткан Хариратны ул бәйрәм белән котлый. Традициясе шундый бит инде дип көлде Лилия. Ә менә оригиналь бүләккә килгәндә, ул үзе шундый сюрпризлар белән дус туганнарын сөендерергә ярата икән. Şevlen yuka çığa Dumanlarda
Aylarım şu Allah Kötmeyim deysen Bulanı birmeysen Ütkenlerge Güre Koytmayım deysen Söyün Ütte Diyep ışandırma Işanasın Benim birdekini Kanatlarımı verip koyurma Şuna kadar bir başımda yazıldı Yağmur benden gözlerde yuvaldı Adımlarım koyulsuz gidesin Yılamışa dişeksin tüzesin Söyün ütte diyep ışandırma Işanasın benim birdekini kanatlarımı verip koyurma Şuna kadar bir başımda Ölmeyi Işanasın da Gelmeyi Işanasın da Işandırma suyum Işandırma suyum Işandırma suyum Gelmeyi Işanasın da Gelmeyi Işanasın da Işandırma suyum Işandırma suyum Işandırma suyum Işandırma Gelmeyi Işanasın da Gelmeyi Işanasın da Işandırma suyum Işandırma suyum Işandırma suyum Gelmeyi Işanasın da Gelmeyi Işanasın da Işandırma suyum Işandırma suyum Işandırma suyum Işandırma suyum Işandırma suyum Асы Азат Фазлыевлар гаиләсендә барысы да 23 февральне көтеп ала. Егетләр ватанны саклаучылар көнен билгеләсә, Асу туган көнен бәйрәм итә. Егетләрем минем бәйрәмне мөһимрәк күреп, бүләкләр әзерлиләр. Иртәдән үк тәмле ашлар белән сыгылар дип уртаклашты Асу. Ләкин моңа карамастан җырчы үзе дә бәйрәм уңайыннан баһадирлары өчен кечкенә булса да сюрпризлар әзерләп бәйрәм белән котлап үтүен җиткерде. Әмма әлегә аның бүләкләре каралмаган. Киңәшләрегез булса, языгыз әле дип Асу. Ул әле дә табылмаган. Кайбер галимнәр фикеренчә, хәзинә әле дә Әҗем мәчете астында ята. Димәк, бабай мине алдамаган. Әҗем мәчете? Хәзинә?
düşenlerime ışam senin yanına yanına Şilide buranda demin Belese de tutmun yollarında Yürek dolan ışam senin yanlarına Şilide buranda demin Belese de tutmun yollarında Yürek dolan ışam senin yanlarına Alvaniyim. Hazır qaytabız aniyim. İlliге illi. Koyatılıysan. Şunda al baram. Men seni жанашым yılmayıp qarşılarımın Yağımlı qaraşlarım irkeler Yaratkan yürekler hiksiksiz kavuşalar Məhəbbətə yox bir dolu kiriterler Şilide boranda demin Belese de tutmun yollarında Yürek dolan ışam senin yanlarına Şilide boranda demin Belese de tutmun yollarında Yürek dolan ışam senin yanlarına Her yaratkan parada ayrım bulgan şaklarda Bizning kebek sanayım ötken minutlarını Sağınımına tüsüp nişik bulsa da Berük kütüp alığız yarılarını Jilide buranda demin Bir нәрсе de tutumu yollarımda Yürek suyuga to'lg'an Ishom sening yanlarına Jilide buranda demin Bir нәрсе de tutumu yollarımda Yürek dolan ışam senin yanlarına Yürek dolan ışam senin yanlarına Senin yanlarına Келесі резидентыбыз Филюс Кахиров оригинал бүләкләр эшләүгә караганда аларны кабул итәргә күбрәк ярата. Шуңа күрә дуслар Филюскә оригинал бүләкләр эшләргә ашыгыз. Татарстанның алтын тавыш иясе Филюс барлык егетләрне якынлашып килүче ватанны саклаучылар көне белән тәбрикли. Ул бүген хит парадыбызның 5нче урынын яулый. Nişletimsin yüreğimni Seni yarata indi Yansa yana kıysa kıya Sin dip janata indi Yaratmışsın da gibi
Kayşağında hislerimden yürüsün kebek gurur bularman kebekte yalınmasmanda kebek şul paraşımны bulmay şul көрмей түзеп яратасың да кебекте яратмайсың да кебек Кайшағында hislerimden yürüsün kebek Şul paraşım akılımdan yazdırar yalındırıp yerleri yüreğimni yandırar onu diysem Jır bilen yuadırman Unut diysem unuturman Yaratsam yaratırman Şiiller bulab irkelerimi bilen yuadırman Şiiller bulab irkelerimi Şer bilen yuadırman Şer bilen yuadırman Әткәйімнің бәләкәй қызы деп жырлаушы Илмира Нағимованың 23 февраль кемні бірінші болып құтлауын әйтеп тұрасы да yoqтыр. Жырның исеменнән күренгәнчә, бәйрәм иртәсендә үк жыршы әтисенә шалтырата. Бүләккә килгәндә ул әтисенә кирәкле җиһазлар, төрле эш кораллары белән сөендерә икән. Инде ире Руслан Керметдинов белән улы Кәримгә махсус тәм-томнар пешереп сыйлый. Уңган жырчыбыз бүген 4-нче урында. Карыйбыз. Şağım köşelinlerini koşuım Senden yoklav izlep kelgenlerim Bar dünya
aşık saçuğum Bala şağım yıllar ağımında Jiller kibik sizinimi uzadı Senin yanda min xomanda sabay Etkeyim senin belekey kızım Sen özünde sabay köngüllü bit Şeşlerine şollar kirse de Balam deyip tatlı kuşten eşin Yürütesin mi koman kısende Bala şağım yıllar ağımında Jiller kibik sizilmi uzadı Senin yanda min xomanda sabay Etkeyim senin belekey kızım Sözlüsin dik qarashın jide Жылы yaratуың сыйлерге Senin kızın zor turmuşta hazır Indi nasip onu kısıyerge Bala şağım yıllar ağımında Jiller kibik sizilmi uzadı Senin yanda min xomanda sabay Etkeyim senin belekey kızım Bala şağım yıllar ağımında Jiller kibik sizilmi uzadı Senin yanda min xomanda sabay Etkeyim senin belekey kızım Etkeyim senin belekey kızım Ризат һәм Зинирә Рамазановларга әллә нинди бүләкләр кирәкми, ләкин шулай да Ризат машина двигателенә саклау чарасы кирәк иде. Берәрсенең теләге булса, бүләкне көтеп калам дип серле генә елмайды. Ә Зинирә оригиналь бүләкләргә күмелеп яшәвен җиткерде. Миңа Ризат гел бүләкләр ясый, шаккаттыра белә. Берсендә, мәсәлән, киез итеп күтәреп кайткан иде дип горурланып сөйләде Зинирә. Экранда бер пәп итеп үпкәннән клибы белән Рамазановлар гаиләсе. Тәмле шәй һәм кыйммакытан Бүген дә
de seni yıkkından kıymağısı uyatkan Canım değiliz isimlerini unutup biz köptenden Günümüz şulay başlana bir petite dökkenden Canım değiliz isimlerini unutup biz köptenden Günümüz şulay başlana bir petite dökkenden Şık şeyler şu, şair şu küllü şu Rahat bizge senin bile, var şatıkны böyle şu Gönlüme isken jilde, yaramış ol bilesin Vakti yek bir şullarını kaldır deysin kilesin Canım değiliz isimlerini, unutup biz köptenden Günümüz şulay başlana, bir petite dökkenden Canım değiliz isimlerini, unutup biz köptenden Günümüz şulay başlana, bir petite dökkenden Yazmışım bulağı deysen, sen özün mena bulak Ömür yolundan atlarga, mena barra seni gerek Canım değiliz isimlerini, unutup biz köptenden Günümüz şulay başlana, bir petite dökkenden Canım değiliz isimlerini, unutup biz köptenden Günümüz şulay başlana, bir petite dökkenden Günümüz şulay başlana, bir petite dökkenden Айдар Галимов үшін 23 февраль шулай ук 2 бәйрәмне берләштерүче көн. Танылган җырчы быел 51 яшьлек туган көн бәйрәм итәчәк. Туган көннән нәрсә бүләк итәргә белмәсәгез, миннән сезгә киңәш. Кызыл розалар. Ул алар турында инде ничә еллар җырлый. Форсаттан файдаланып, Айдар әфәндене якынлашып килүче туган көне белән котлап, саулык, сәламәтлек, гаилә тынычлыгы һәм иҗади уңышлар теләп калабыз. Котлауларга кушылып, аның башкаруында Йөрәк яшь җырында тыңлап узыйк. Бүген Айдар Галимов икенче. Жилдәй гомер үтә көябез шуңа Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма Яшибез әле тынмагына Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә Яшидек кичә Китсен көннәр, бирешмә йөрәк Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк Китсен көннәр, бирешмә йөрәк Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк Исә җилләр исә, исә дә исә Җил искән якка исмәдек ят исәбенә Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле Гомернең бит иң матур мәле Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә Яшидек кичә Китсен көннәр, бирешмә йөрәк Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк
байлық түгел бай болу кісі. Нилерің бар өзіңнен сын қалдырып кеттер. Жиллерге ұшымаслық болсын төккен күшлерің, алсын жүрді матур ішлерің. Кие күннер, кетті күннер, келедік кетті. Яшидік кеше. Кетсін күннер, берішмі ерек. Ерек еш деп ешерге керек. Кетсін күннер, берішмі ерек. Ерек еш деп ешерге керек. Келеді кетті, яшидік кеше. Кетсін күннер, берішмі ерек. Ерек еш деп ешерге керек. Кетті күннер, келеді кетті. Яшидік кеше. Кетсін күннер, берішмі ерек. Ерек еш деп ешерге керек. Кетсін күннер, берішмі ерек. Ерек еш деп ешерге керек. Зәлә Фәрхетдинова гаиләсендә 3 ирад бар һәм аның өчен 23 февраль бәйрәм түгел, бик зур сынау икән. Татар эстрадасының танылган җырчысы ел саен бу көнгә ничек әзерләнергә, егетләрен ничек шатландырырга белми баш ватуын җиткерде. Бүген Татар эстрадасының йөзек кашы абсолют җиңүче. Карыйбыз.
Dostlar, nинди генә бүләкләр тапшырсалар да, аларны тиешенчә кабул итеп, шатланып яшәгез дигән теләктә мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.